Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Казан Кремлендә Калмык Республикасы һәм Әстерхан өлкәсе җитәкчеләре белән очрашып сөйләште. Товар әйләнеше тиешле дәрәҗәдә түгел. Әңгәмә барышында моны иң борчуга салган мәсьәлә дип атадылар. Эш төбәк алга таба нинди максатлар куясын бу хакта тулырак Валия Хайретдинова. Волгу матушку мы и до Астрахани, и до Калмыкии заходим. Татарстан Калмык Республикасы Әстерхан өлкәсен данлыклы Идел елгасы берләштерә. Бүген Рөстәм Миңнеханов моны товар әйләнешен арттырып, үзара мөнәсәбәтләрне җайга салып та ныгытырга чакырды. Әстерхан өлкәсен Татарстан машиналар азык-төлек синтетик каучук белән тәэмин итә алса, алар безгә яшелчә, балык, кондитер ризыкларын җибәрә. Якын гына төбәк саналса да, товар әйләнеше күләме ярты миллиард кына. Калмык Республикасы белән бу саннар тагы да түбән. Товарооборот у нас вообще минимальный, 30 миллионов рублей, это очень мало. Калмык Республикасын азык-төлек нефть химиясе товарлары кызыксындырса, Әстерхан өлкәсе делегациясе Казан университетын республикадагы белем бирү программаларын күреп, үзләренә үрнәк ала. Алай гына да түгел, белгечләрен, белемнәрен арттыру өчен курсларга җибәрүне дә планга кертә. У вас богатейший опыт. Сездә бик бай тәҗрибә. Без Татарстанда сынау үткән программалардан куллануны күз уңында тотабыз. Калмык Республикасы делегациясе Татарстан белән мөнәсәбәтләрне рәсмиләштерү яклы, моның өчен якын арада килешү төзеләчәк. Я сюда приехал. Мин монда Калмык делегациясе белән килдем. Төп сәбәп сезгә дуслык һәм хезмәттәшлек тәкъдим итүем. Рөстәм Миңнеханов Татарстан туплаган тәҗрибә белән уртаклашырга әзер булуын белдерде. Татарстан всегда обращает огромное внимание на межрегиональное сотрудничество. Это взаимные поставки, это взаимные рынки, это взаимный обмен опытом, он всегда полезен. Әстерхан өлкәсендә татарлар саны 60 мең булса, Калмык Республикасында бер генә мең. Моңарчы мәдәни элемтә бик тыгыз булмаса да, моннан соң булачак дип белдерә республика башлыклары һәм ТССРның 100 еллык юбилее моның өчен менә дигән сәбәп булып тора. Алия Хайретдинова, Андрей Сентальцев, Яңа Гасыр каналы.